Исәнмесез, эфирда татарлар тапшыруы. Мин Эльвира Хөснетдинова, сезне сәламләргә бик шатмын. Бүген безнең программада Татарлар газетасына 10 ел. Менә шушы 10 ел эчендә ул татар тормышының һәр яклап яктыртучы матбугат чарасына әверелде. Аның иҗаты бәхәсләр тудыра. Казанда рәссам Айрат Хәмидуллин күргәзмәсе ачылды. Считаю, что он фешн 21 века. Үзбәкстанда татар ашлары бәйрәме узды. Шундай тамны ашлар пешерделәр, матур музыкалар булды. Мәскәү тамашачысын Идел ансамбле гөрләтте. Көрәшчеләр сәхифәсендә Ринас Калимуллин. Бер единый правилалар кирәк, чөнки безнең Татарстанда бер төрле көрәшәбез, Россия чемпионатына баргач, икенче төрле көрәшәбез. Татарлар газетасы юбилейын билгеләп үтә. 10 ел элек басыла башлаган матбугат бүген бөтен Россиягә таралып яшәүче милләттәшләребезнең яраткан газетасына әверелде. Киләсе 10 еллыкка татарлар нинди максатлар белән аяк баса? Татар дәүләт филармониясендә узган тантаналы чарада Айзат Шаймәрдәнов та булып кайтты. Чувашстаннан килгән фольклор ансамбленең бәйрәм кунакларын каршы алуы символик мәгънәгә ия. Аларның Татарлар газетасына турыдан-туры катнашы бар. Ансамбль турында газет битләрендә даими сөйләп баралар, үзешәннәр өчен дә бу яраткан матбугат чарасы. Татарлар газетасының 10 еллык юбилеенда Россиянең төрле төбәкләреннән килгән 500 вәкил. Әлеге басма матбугат нәкъ алар өчен басыла бит. 10 ел дип әйткәндә, менә 10 еллыгында үзебезнең газет төп миссияны үтәп барды. Менә без бит инде үзебез турында гына сөйләшмибез. Безнең төп мөнәсәбәт һәрбер өлкәдән яңалыкны алып, шушы газеткә куеп дөньяга күрсәтергә. Казан тормышы гына түгел. Анда Аштраханда бар, Төмәндә бар, Австралиядә, Америкада бар, Турциядә бар. Бер караганда теге реклама күрсәтәбез. Икенче караганда һәрбер өлкәнең үзенчәлеген күрсәтәбез. Өченче караганда без татарның бердәмлеген күрсәтәбез. Татарлар газетасы менә шушы 10 ел эчендә ул татар тормышын һәр яклап яктыртучы матбугат чарасына әверелде. Монда татар дөньясының төп яңалыклары гына түгел, милли сәясәт тә, тарих, әдәбият, милли сәнгать һәм хәтта ки татарның гыйбрәтле язмышлары да урын алган. Нәкъ безнең татарларның тормышы бар яклап яктыртылган. Газета 2011 елның мартында Татарстан президенты фатихасы белән нәшер ителә башлый. Башта халкым минем исем астында 2 ел элек татарлар дип үзгәртелә. Газетаны башлап йөрүче һәм баш мөхәррире Гөлназ Шәйхи. Хәзер инде менә соңгы 2 елда без татарлар булып чыга башладык һәм без ике атнага бер тапкыр чыгабыз. Һәм без информацияны җиткерә алабыз тизрәк. Һәм ул теге искен информация барып җиткәнче тиз арада укучыга барып та җитә. Менә монсы бу ягы белән без уңайландык. Һәм тагын бер нәрсә, безне чит төбәктәге, чит илдәге татарларыбыз да укый башлады. Алар әйтләр, без ул газетаны менә кунак көткән кебек көтәбез. Конвертны оешма белән җыелабыз, конвертны ачабыз. Һәм кадерле әйбер алган кебек конверттан алабыз һәм шуны кулдан кулга йөртеп укыйбыз диләр. Бу безнең өчен шатлык. Газетаның көче үзен сиздертми калмый. Шуның бер мисалы Америкада иммиграциядә яшәүче милләттәшләребез нәкъ шушы газета аша бер гасыр элек элемтәләрен югалткан туганнарын таба. Gülnaz Şefi Hanım Tatarlar Gazetesi'nde bizim hakkımızda yazdılar. Nikolaş Yağmur'un ötesini anlattılar. Газетада 5 кеше эшле һәм даими язучы авторлар бар. Шуларның берсе Татарстанның халык артисты Фердинанд Сәләхов. Ул 10 ел дәвамында 1000 сәхифәсен алып бара. Бу 1000 сәхифәсендә без үзебезнең бик шәхесләребезне яктыртты. Әлбәттә инде монда безнең Игам агалар, Зиләсин Гатуна, Рим Ибраһимов, Зөһрә Сәхәбиева, Наил Сәгъди, музыкантлар, Айрат Хәмитовлар һәр жанрны алырга тырышып, сәнгатькә кагылган олы сәнгатькәрләрне шушы газета аша бөтен дөнья буйлап халыкка җиткерергә тырыштык. Безнең 10 ел буе алып бара торган рубрика бара торган авторларыбыз бар. Мәсәлән, тарих фәннәре кандидаты Минәбай Тимирова, Татарстанның халык артисты Луара Шакирҗанова, Татарстанның халык артисты Фердинанд Сәләхов. Менә аннан соң тарих фәннәре докторы Дамир Исхаков. Менә шушындый даими авторларыбыз бар. Һәм соңгы вакытта безгә чит илләрдән язучы татарларыбыз да күбәйде. Чит төбәкләрдән язучы татарларыбыз күбәйде. Татарлар газетасы милли сәнгатькә аерым игътибар бирә. Бәйрәмдә махсус күргәзмәдә тәкъдим ителгән эшләмәләр турында да газета даими язып тора. Татарлар газетасында
күп мәкаләләр, статьялар һәм инде материаллар милли кием турында, милли бизәк турында чыга, милли киемнең тарихы турында, үзебезнең мәдәният турында. Әлбәттә инде аңа бик сөенәбез һәм үзебезнең өлешебезне кертергә тырышабыз. Шуңа күрә милли бизәкләребезне һәр эшебездә кулланырга тырышабыз. Әлбәттә ул татарның тормышына бәйле булгач, ул инде шушы татар газетасына бик зур әһәмиятле дип әйтәм. Татарлар газетасының 10 еллыгы белән төбәкләрдән килгән милләттәшләребездән башлап зур җитәкчеләр котлады. Ул безнең мәдәниятебезне, мәгарифебезне, милли мәгарифебезне, эшмәкәрләребезне, галимнәребезне, гомумән татар милләтендә булган барлык халкыбызны горурлык хисе белән сугарылган газета. Аларны күрсәтүче газета, аларны җиткерүче газета. 10 ел тарих өчен аз вакыт булса да, газет эшләүчеләр һәм укучылар өчен бу тулы бер дәвер. Алга таба да татарны берләштерүче газет яңа планнар белән аяк атлавын белдерде. Айзат Шаймарданов, Татарлар, Казан. Аның иҗатында очраклы эшләр юк. Һәр картина нечкәлекләренә кадәр уйланылып ясала. Казанның Хәзинә милли сәнгать галереясендә Айрат Хәмидуллинның күргәзмәсе ачылды. Ул үзе дә инде берничә буын рәссамнарга белем биргән шәхес, мөгаллимлек эшен иҗат белән бергә үреп бара. Әлеге күргәзмә аның 65 яшьлек юбилеена да багышланган. Биредә Айрат Хәмидуллинның соңгы 5 ел эчендә иҗат ителгән 85 эшен күрергә мөмкин. Тулырак безнең видеоязмада. Портрет, натюрморт, пейзаж, теләсә кайсы жанрны кылачларга сәләтле ул. Соңгы вакытта табигатьне тасвирлауга өстенлек бирә. Алар арасында үз изоляция вакытында ясалган картиналар айруча үзенчәлекле. Приходился ли в мастерской писать натюрморты, а когда немножко ослабили режим, то пейзажи. Людей на улицах было очень мало, даже, можно сказать, не было вообще. Кроме, поэтому пейзажа, кроме собачек и кошек, вы никого не увидите. Ул Казан егете, яраткан шәһәре аның иҗатында айруча зур урын алып тора. Картиналарында Чернышевский, Мәскәү урамнары, Лецкой бакчасын таныйбыз. Биредә бары бер генә авыл күренешен очратырга мөмкин. Анысы да уйлап чыгарылган сала. Картинада әнисе Мансура ханымны сурәтләгән. Шунсы кызык, һәр эшнең берничә варианты бар. Айрат Хәмидуллинның нинди дә булса тема борчый икән, бу хакта ул тулы бер серия иҗат итә. Ул җисемнәрне шулык натюрмортны алабыз, ул күбрәк аның юнәлешендә натюрморт һәм пейзаж. Җисемнәрне үз күзлегеннән караганда үзенчә күрә. Аның үз дөньясы бар. Мәсәлән, шул ук ачык тәрәзәләргә карыйк. Тәрәзәләр, әйтик, зал тәрәзәсеннән кышкы күренеш. Һәм анда тәрәзә төбендә карбыз, контраст. Идәге суыклык һәм тыштагы суыклык бер-берсе белән очрашкан. Мәсәлән, аны әйтергә кирәк. Аның иҗатының зур бер өлешен самурайлар темасы алып тора. Рәссамның үзен дә әлеге япон хәрбиләре белән чагыштыралар. Алар кебек туры сүзле, эшен җиренә җиткереп башкара диләр. Я сам занимался карате и был тренером по карате, то есть мне японская культура она близка, поэтому самурай всегда был, и тем более это изобразить как-то современно, просто вот из-за этого. Также мне нравились торадоры, хотя это к татарскому культуре никакого отношения не имеет. Поэтому мне часто об этом говорят, почему ты татарин, пишешь там японцев. Но у художника нет национальности, он интернациональный. Когда ты замыкаешься в одной тематике, ты не интересен только от своей деревни, все. Триадорлар сериясы рәссамның сәнгатьтәге эзләнүләренең тагын бер кульминациясе дип атарга мөмкин. Гомумән аның иҗаты символларга бай. Ырымнарга ышанмый ул, шуңа да күпләр алынмаган темаларны да үз итә. Аның иҗаты еш кына бәхәсләр дә тудыра, тик сәнгать өлкәсендә аның үз исеме булуы көн кебек ачык. Что Фешин, что Хамидуллин. Я считаю, что он Фешин 21 века. 20 век за Фешиным Николай, меня шун күз белән карыйм яны эшләренә. Именно мин Луврларда булдым, Третьяковкаларга, Ленинградтагы рәсем Дрезденнарда булдым. Менә галереяга җөрим, но менә буның аның выставкасына мин с особым удовольствием менә җөрим. Яңа бистәдә торып, бергә үстек,
Бірге бақшаға жүрдік, бірге ясикада жүрдік енді. Еш болғанда да енді, ол художник болды енді, біз аны художниктер жеттік енді, шул художник енді. Ну, хаманда аны ұста, шул бітін кішілерінің, бітін болған нелерін қорап, именно шул қорап, нетіп, нештіп, Руша айтканша, мелочьларны күреп, нетіп, трансляциялар бірай, ол бектен яқшы. Күргәзмә ачылышына Айрат Хамидуллинның студентлары да килгән иде. Ул 35 ел Казан сәнгать училищесында укучыларны рәсем ясау серләренә өйрәтә. Последние годы пишу в основном пейзажи. Просто потому, что у меня на другое нет времени. Допустим, портрет я бы писал, но я работаю в училище. Если бы я не работал в училище, тогда, может быть, я писал бы портреты выдающихся деятелей татарской культуры. Айрат Хамидуллин студентларын ирекле фикер йөртергә өйрәтә. Үзенең дә һәр эшендә тормышка, сәнгатькә үзенчәлекле карашы тоемлана. Рәссамның иҗаты белән 25 апрельгә кадәр танышырга мөмкин. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Да татар ашлары бәйрәме узды. Шундай тамны ашлар пешерделәр, матур музыкалары булды. Мәскәү тамашачысын Идел ансамбле гөрләтте. Көрәшчеләр сәхифәсендә Ринас Калимуллин. Бер единый правилалар кирәк, чөнки безнең Татарстанда бер төрле көрәшәбез, Россия чемпионатына баргач, икенче төрле көрәшәбез. Үзбәкстандагы милләттәшләребез татар мәдәниятенә, телгә һәм әлбәттә ашларына зур мәхәббәт һәм хөрмәт белән карый. Милли ашларыбыз дөньяда иң тәмле ризыклар рәтендә диялар. Ел сайын Ташкент шәһәренең татар мәдәни үзәге татар ашлары бәйрәмен оештыра. Быел токмач турау, пәрәмәч әзерләү буенча ярышлар узды. Кунакларны да милли ашларыбыз белән сыйладылар. Бу матур, тәмле һәм күңелле бәйрәмнең ничек узуы турында тулырак хәбәрчеләребез сөйләр. Быелгы вәзгыять белән бәйле рәвештә кунаклар саны шикләнгән иде. Иң элек токмаш белән пәрәмәч әзерләү буенча ярышлар оештырылды. Кунаклар шулай ук әзерләнгән ризыкларның тәмен дә бәяли алдылар. Без монда бик матур әйберләр пешереп килдек. Мондый чараларда яшьләрнең катнашуы мөһим. Алар онытмасын безнең татар милли гадәтләребезне. Кунаклар арасында Татарстан Республикасының Үзбәкстан Республикасындагы вәкиллеге, масса күләм мәгълүмат чаралары, шулай ук чараны оештырган Ташкент шәһәренең татар мәдәни үзәге әгъзалары һәм дуслары да бар иде. Катнашучылар шулай ук үзләренә өй эше итеп бирелгән яраткан татар ризыгын да тәкъдим иттеләр. Бүгенге бәйрәм миңа бик каты ишады. Татарлар бергәләшеп җыелы, ачулар әйтеп, биеп, ашар пешереп. Нәфәкать Ташкентта, бәлкем Үзбекстанда башка төрләрдә шундый чаралар үткәрүшне хакмын. Кичәнең ахырында җиңүчеләр игълан ителде. Уңган хуҗабикәләргә истәлекле бүләкләр тапшырдылар. Бүген без токмаш кистек, җәеп кистек. Пәрәмәчне бүргәләп пешердек. Без менә ул яшьтә генә кешеләр түгел, бик яшь кенә балалар да катнашты. Чөнки менә бу яшьләребез безнең киләчәгебез бит. Шуңа күрә без белгәнебезне аларга өйрәтеп, аларга киләчәктә алар да шулай матур итеп ярышлар үткәрсеннәр дип. Шара артистлар чыгышы кичәдә катнашучыларның һәм кунакларның күңелле биюләре белән тәмамланды. Гөлия Садыкова, Сәрвиназ Каримова, Татарлар, Ташкент. Дәртле биюләр, күңелне кузгатырлык җырлар һәм язгы кәеф Мәскәү тамашачыларына Идел ансамбле әнә шундый бәйрәм әзерләгән. Күптән көтелгән концерт Федерация башкаласында язгы очрашу проекты кысаларында үтте. Кунаклар арасында безнең хәбәрчеләр дә бар иде. Артистлар һәм тамашачылар янәдән бер залда татар мәдәни үзәгендә Идел Мәскәү ансамбленең чыгышы ковид белән бәйле чикләүләрдән соң беренче. Шуңа артистлар һәм тамашачылар өчен дә бу көтеп алынган вакыйга. Иҗат төркеме язгы сезонга ныклап әзерләнгән, максатлары тамашачыны шатландыру гына түгел, шаккаттыру. Бу концерт Мәскәү татар мәдәни үзәгендә иҗат сезонын ачуга тең. Чарада тамашачылар яратып өлгергән чыгышлар да, шулай ук яңа заманча композицияләрдә тәкъдим ителде. Безнең бар хыялыбыз татар телен, борынгы җырларны,
барында яңадан эшкәртеп, әлеге дәрәҗәгә китереп, халыкка аңлатып, аның мәгънәсен, аның зур мөһим эшләрен шунарга чыгарып, шунары шул безнең иң зур хыялыбыз. Хәзер инде Идел танылган иҗат коллективы, аларның чыгышларын Мәскәү тамашачысы көтеп ала. Барсы да моннан 8 ел элек башлана. Исеме дә җисеменә тиң. 2012 елда ноябрь ayında иштирдим. Художественный руководитель Саня ханым. Аны чакырып, шул ансамбльне иштиреп, без концертлар куя башладык. Иҗат кешесе сәхнәдә булырга тиеш, тамашачылардан озак аерылып торырга язмасын бүтәнди артистлар. Сабантуйларда, Навруз бәйрәмнәрендә, халкыбызның милли бәйрәмнәрнең барысында да катнашырга исәплибез. Бик күп җырлар өйрәнәбез, яңа җырлар, репетицияларда бик тырышып эшлибез, бик тырышып өйрәнәбез. Бүгенге концерт Мәскәүдә яшәүче татарлар өчен чын бәйрәм булды. Тамашачылар саны чикле булуда, битлек киеп утыруда кәефне бозмады. Бик ошады, яхшы. Талантлы артистлар татарларны поддерживать итәләр, яхшы вообще. Бүгенге концертта бик ошады, биюләре, жырлары, тагын булганда килермен обязательно. Гөлия Садыкова, Дина Газалиева, татарлар, Мәскәү. Һәрбер халыкның ата-бабасыннан калган, борынгыдан безнең көннәргә кадәр сакланып килгән шөгыле, гырыф-гадәтләре, уеннары бар. Милли көрәш безнең өчен шундый мирас. Татарлар тапшыруы көрәшчеләр сәхифәсен дәвам итә. Бүген инде 54-нче чыгарылыш. Героебыз Ринас Калимуллин. Ринас Рәмис улы Калимуллин 1994 елның 4 февралендә Менделеевский районы Камай авылында туган. 80-85 килограмм авырлык үлчәвендә бил алыша. Татарча көрәш буенча 5 тапкыр Татарстан, 5 мәртәбә Россия чемпионы, 6 тапкыр Муса Җәлил, 4 тапкыр Данил Галиев исемендәге турнирлар җиңүчесе, 3 мәртәбә дөнья чемпионы. Авыл хуҗалыгы министрлыгы турнирының 2 тапкыр җиңүчесе, милли көрәш буенча спорт остасы, халыкара класслы спорт остасы, Татарстан Республикасының атказанган физик культура хезмәткәре. Бу исемлеккә аның билбаулы көрәш буенча да спорт остасы булуын кертергә булыр иде. Әлеге төр буенча Ринас Калимуллин 8 тапкыр Татарстан, 5 мәртәбә дөнья, 2 тапкыр Россия чемпионы. Ләкин көрәшчеләр сәхифәсенең үз юнәлеше чын татарча, үзебезнең милли көрәш. Саба районы ватаны радио Ксафи файдасына 5-2. Чиста җиңү. Әлбәттә, Ринас Калимуллинның спорт дөньясындагы беренче адымнары татарча көрәштән башлана. Фатиха бирүче бабасы Мөхәммәднур Әхлиев. Менә ул экранда. Мөхәммәднур абый Россиянең атказанган механизаторы, көрәшче, 9 тапкыр Камай авылы Сабан туеның баш батыры. 55 яшендә дә Менделеев районы Сабан туенда 3-нче, ә Можга шәһәрендә ветераннар арасында көрәшеп беренче урын алган пәһлеван ул. 2007 елда Казанда көрәш буенча курсларда укып, тренерлык таныклыгын ала. Инде күп еллар район, авыл Сабантуйларының хөкемдары. Шул бер 5-6 яшь булганда инде Сабантуй алдыннан безне бер баллонга алып төшеп, Сабантуй җирендә минем двоюродный некаш бар иде. Шуның белән төшеп, шунда приемнар өйрәтә башладым. Бәләкәй чактан Сабантуйларда көрәшә башладык. Аннары бабай мәктәптә тренировкалар алып бара башладым. Безгә матылар, коверны алып килделәр. Бер 4-5 ел бабайда шөгыльләндем.
Ринас Калимуллинның бірінші тренері бабасы Мөхәммәд Нур Әхлиев булса, икенчесе Илдар Гыйльманов. Бу мәктәп чорында. Аннан соң ул Түбән Камага китә. Анда Казан химия технология институтының филиалында инженер-механик һөнәрен үзләштерә. Кичләрен Шинник спорт комплексындагы Данил Галиев исемендәге көрәш мәктәбендә тренер Илнар Гәрәев та шөгыльләнүен дәвам итә. Илнар Гәрәев мине профессиональ дәрәҗәгә күтәрде. Тормышында иң мөһим урын тотучы остаз Ринас Калимуллин. Инде көрәш дөньясына юл ачучы иң зур җиңүе турында. Бу 15-нче елда мин Баулы районына бардым. Шул тройкада йөрим инде ярышларда. Шунда мин Ренат Хайретдинов белән көрәштек. Мен анда чистага җиңеп чыктым да, шундан соң бөтен Татарстан сөйли башлады шуның турында. Ана шул ук елны мин Татарстан чемпионатында оттым. Шундан соң көрәш китте инде мин Болгатка. Ринас Калимуллин. Келәмдәге өстенлегем үземне кызганмыйча һәр даим шөгыльләнү, елдан-ел тәҗрибә үзенекен итә. Келәмгә чыкканда баштарак булган дулкынлану, курку да юк ди ул. Зур ярышларга әзерлек вакытында көнгә 2-шәр тапкыр 3-шәр сәгать дәвамында тренировкаларда Ринас Калимуллин. Көрәшеп аткан иң зур бүләге машина, әтәкәләр саны 50-дән артык. Көрәштән әле туймадым, зур ярышлардан соң берәр ай ял итәм, аннан тагын сагынып келәмгә кайтам ди. Гомумән яшьләргә көрәшергә куша Ринас. Әйбәт көрәшче кемгә кирәк ди. Бүген Ринас Калимуллин Теләче районында яши һәм эшли яшьләр үзәге директоры. Көндез шунда булса, кич белән көрәштә балалар янында. Аларны танылган көрәшче Илдар Гыйниятуллин белән көрәш серләренә өйрәтәләр. Шактый тәҗрибәле һәм нәтиҗәле көрәшче буларак, Ринас Калимуллинның татар көрәшенә карата үз тәкъдимнәре дә бар. Бер единый правилалар кирәк, чөнки безнең Татарстанда бер төрле көрәшәбез, Россия чемпионатына баргач бөтенләй икенче төрле көрәшәбез. Мин үзем аркага ятуга каршы киләм. Судьялар да һәрберсе төрлечә судья итә. Хәзер действие кергәч, шуннан да әйбәтләп күтәреп алсаң, аркага төшсәң, шуннан да действие бирә була. Җирдән әз генә аягы аерылса да, аңа да действие бирәләр. Мин шуңа каршы киләм. Кисәтүләр буенча, кисәтүләрне балга шутламасак та, шуны көрәш кызыграк булыр идем. Ринас Калимуллинның әле тагын 2 энекәше бар. Инде келәмдә уртанчылары Рафаэль Калимуллин күренә башлады. Шулай ук шактый өметле егет. Кечкенәләре Ислам Калимуллин 2нче класста укый. Шулай ук көрәш түгәрәгенә йөри икән. Уясында ни күрсә, очканында шул булыр. Халык мәкале. Ышанам мин сиңа, газиз халкым, акыл белән көчле булганга. Мөгъҗизалар әле күрсәтерсең, татар иле тыныч торганда. Марс Хафизов шигыре белән тапшыруыбызны төгәллибез. Бүгенгә программабыз тәмам. Исән сау булыгыз.